Кичә име? Исәнмесез, хәерле. Кичә кич бер 5 минутка гына әллә нәрсә булып алды минем белән. Яле. Нәрсә булды? Гомер булмаган әйбер. Менә белмим, кинәт кенә тотты да кәеф төште. Ага. Һәм мин моны аңламадым кичә әйтем, нәрсә нәрсә булырга мөмкин. Аннары тиз генә үз хәлемә кайттым, әйтәм, шул бер 5 минут инде ул. Ага. Әле менә хәзер сезнең белән сөйләшеп утырганда аңладым. Бу бит Язгы. язгы берәр нәрсә бу. Язгы янәк. Өянәк үк микәнни? Янә үк түгелдер инде. Тирләттеме соң? Авитаминоз. Тирләттеме? Нәрсә? Ул вакытта. Бер 5 минутка кәеф төшеп торганда тирләтеп Синең алдымы? белән табиб сөйләшә, Рөстәм. Юк, алай юк, тирли-тирли маташмадым. Ә Сез, дуслар, авитаминоз дип э, кабул итәсезме? Гомумән, витаминнар кирәкме кешегә язгы чорда? Әллә инде витаминсыз да Аллага шөкерме? Юк, миңа хәзер нинди витамин кирәк булып чыга соң монда? Менә радио тыңлаучыларыбыздан сорыйбыз. Языгыз әле, языгыз. Рөстәмгә нинди витамин тәкъдим итәр идегез? 8 917 85 55 91 да 5.